Каршы алыгыз, бездә бүген кунакта яраткан җырчыбыз, җырчыбыз Татарстанның халык артисты Зәйнәб Фәрхетдинова. Зәйнәб апа, рәхмәт. Исәнме, Булат? Саумысыз? Исәннәрмесез, саулармысыз? Сезне күрергә һәрвакытта да шатбыз. Мин дә бик шатмын. Рәхмәт чакыруыгызга. Э, бер нәрсә генә бар, сез килгән саен кагыйдәләр үзгәреп тора безнең, бераз гына. Нәрсә булды тагын? Тагын үзгәрде бераз. Хәзер э, безгә телевизион тамашачылар шулай ук э, рецептлар юллыйлар. Әйе, без ул рецептны бердән-бер сезгә алдан күрсәтмибез. Шунысы бар. Без ингредиентларны җыеп салабыз монда хәзер. Шуларга карап, сез болай фаразлап, ага, моннан, моннан, моны. Моннан менә Булат шуны пешереп була дип, шул ризыкны үзегез чамалап, э, уйлап, күз алдына китереп пешерәсез дә. Ахырдан әгәр дә без менә шул теге рецептны күрсәтәбез инде ахырдан. Әгәр дә туры килсә, сез пешергән ризык белән менә юлланган фото. Димәк, э, тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводының табасы сезгә бүләккә. Юк икән, шул таба китәчәк шул рецептны юллаучыга. Ярар. Яхшы, народный повар Булат Бәйрәмов Мин, белән э, алай берсе ерып чыгарбыз әле ничек тә булса. Ә, Әйе, менә мин мин үзем дә белмим нәрсә икәнен, миңа күрсәтмиләр. Шунысы кызык. Ә, Мин дә алдан белмим нәрсә икәнен. Шуңа күрә мин сезнең белән бергә Ә мин фаразлыйм. син булгач курыкмыйм инде. Ә, ярар, әле бер нәрсә пешерербез дә шунда. Күңел итеп сөйләшеп аралашып алырбыз да. Яхшы. Ярар. Табасын ничек тә бүлешербез. Ярар, дуслар, э, без башлыйбыз. Киттек. Я, Зәйнәб апа. Мен әйтәм, бу ингредиентлар дип әйтик инде, әйеме? Бөтенесе таныш. Но минем болай э, пешергәнем бар Ничек минем. итеп бетмәйме? Помидор бик күп, берәү, икәү, өчәү, Помидор менә күп, дүртәү. менә шунысы күп шул. Бу, бу, бу бер подсказкадыр дип уйлыйм. Ну, как бы- Менә Ярдәм итә. Да. Анда әле э, сез анда карамагыз әле, менә боларны да карагыз сез менә. Болар бит шулай ук бераз гына ярдәм итәчәк. Ә, бу- Нигә менә бу? Анда Бу су белән- бәрәңгене, но бәрәңгене отварить итәргә була, кишерне отварить итәргә була, допустим. Әйе. Да. Но, по, но помидорны кыздырып, э, аңарга Мгм. кыздырып, помидорны Юк, нык- әле аннан да түгел әле, Зәйнәп, менә монда э, бу да бар. Ә, Менә менә бу блендер бар, бар. менә бу иң мөһим, менә бу бар. Блендер белән Менә нишлиләр икән моның белән? Ә? Да, вообще. Ну, моңардан Мин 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 чамаладым. Как бы мин- мин- томатный, мин якын- томатный берәр нинди паста кебек әйбер ясарга, что подлива, типа шундыйрак. Но мин моны э, суган белән, кишер белән менә боларны кыздырып, әйме, э, Әйе. кызып пешеп м, и шуңарга э, ни белән Бу блендер белән. Но аны озаграк выпаривать итәр өчен әзрәк кыздырырга кирәктер инде. Э, Тагын, тагын бер ярдәм әйберсе бар. Менә монда бөтен бер дә юкка куя монда. Бер бер дә артык түгел, беләсезме? Әйе. Ой, Менә сөт монысы да бар. катыштырган юк минем. Ну, Ну, ул ни ул, э, сөт түгел ул. Сливки. Сливки. А, ул сливки. Сливки нәрсәгә салалар, ну? Сливки белән минем э, Анда бер ризык ул. Ага. Грудинкага салып пешергәнем бар. Аларга тома, томатны нидә, помидор да катыштырганым бар. Но боларның бөтенесен э, Димәк, без- иеп, иеп, иеп бөтенесен бергә пешерергә була. Була. Әйе, конечно. Бөтенесе бер ни э, килеп чыга инде, как бы. Э, макарон, ай, макарон дип әйтте ди. Менә бу бар, менә бу. Короче, бөтенесе духовкага тыгырга була. Нишләтәбез? Ну, Ну, төябез. Ну, ну тию. Нәрсәне итәбез? Нәрсәне? Менә монда. Кашица ясыйсың, что ли, полностью? Кашица. Кашица түгел. Бик популярный хәзер вакытта. Әйтә дисәм, мин уже артта калган, мин вообще беләм. Менә монда әгәр дә әйме? Ярдәм итим, ярдәм итәсе килә сезгә. Ну давай, да, конечно, давай. Теге ни булса, әгәр дә монда. Әйдә әле. Кабак. Сез шундук белер идегез нәрсә эшләргә кирәклеген. Понятно. Әйе, ну булар белән что-то вот сложновато. Нигә? Нигә? Әйтәм бит ингредиент бөтен таныш. Аның бит күп төрләре бик күп бит. Шулай инде кыздырдың бөтен, ну бәрәңгене, ох, ой. Помидорларын э, суган белән кыздырып, кишер, э, аның өстенә борыч салып, естественно, аны ни итергә була. Әйе. Ну, вакларга инде, ну, блендер белән ваклыйсың. Әйе, э, кабак белән нәрсә булыр инде? Инде аш булыр кабак белән? Пюре? Әйе. Суп пюре, что ли? Крем суп диләр инде аны. Крем суп, Суп пюре. А бу нәрсә, помидор? Ну, менә кабак гына, помидор гына инде. Бу томатный суп. Булды. Так, ну все. Булдымы? Эшлибезме? Эшлибез. Бик җайлы әйбер миңа калса. Булды. Томатный супка бәрәңге дә катыштырыла, да, получается? Әйе, ну, куертырга кирәк бит аны ничектер. Помидор бит, әйе, помидор ул бит сыек үзе. Шуңа мин бераз ярдәм итәм, ну, ярдәм итәсе килә инде. Яхшы кешеләргә. Бөтенесен пешереп, бөтенесен блендердан. Тулы гына. Кайсын кыздырып, суганны салып. Әйе, суганны кыздырып, помидорны да бераз кыздырырга була. Ул тәмле тәм кертә бераз. Чөнки менә мин кыздырган помидорны, мин гомумән менә йомырка тәбәсен шулай яратам мин помидор белән. Ой, рәхәтләндем инде быел җәй көне. Помидор күп булды. Помидорны Сез кыздырып, әзерләдегез инде. Кыздырып, йо, ни алдык дип дип мин салган идем. Ой, ул киптергән помидорларын карап. Ой, бетте инде алар. Авыз- Тиз узды. Авыздан селәгәйләр Аны балалар да нитә, миндә. Ул кишердән нәрсәләрдер, аба. А, кишерне болай морозильникка гына. Морозильникка. Килеп китегез кунакка, сыйларбыз кишер белән. Ул Нигә ризык кишер белән ди ярар. Әйе. Менә помидорны кыздырып, өстенә теге күкәй салып, күкәй табасы шундый тәмле ризык була, син ашаган бармы? Бардыр инде. Бар, конечно. Мин гел яратам, иртән ул менә мондый бер. Ә бу очракта кыздырып салсак, конечно, тәмлерәк була. Кукмара табасы белән, бигрәк тә кукмара табасы белән. Ул искиткеч тәмле булачак. Ә, менә ни? Мәсәлән, шулпа, просто шулпа гына, су гына булмасын өчен без тавыкны Отварить итәбез анда. Әйе, әйе. И шулай ук блендерда да? Без аны әйе кирәк булса, мәсәлән, тамак туймаса инде, әйтик, менә бу. Ул бит чынлап та бик җиңел аш, диетик аш. Тамак туймаса, без итне кисеп болай ашый алабыз. Ә без аны итен әйе пешереп чыгарабыз да, монда кыздырып алабыз. Кыздырып алсаң тәмлерәк була. Бераз калорийныйрак булсын өчен. Минем Ансы мин ансы минем фантазия. Мин кыздырырга яратам, Булат. Менә кыздырабыз. Булды. Зинә апа, эшне башладык. Әйдә, башладык. Иң беренче тавыкны салып җибәрәбез менә. Бәрәңгенеме? Юк, юк, тавыкны. Тавыкны. Тавыкны пешереп чыгарабыз. Ә бәрәңгесен кайда пешерәбез? А? А, шунда пешерәбез. Тиз пешә ул. Бәрәңге пешер. Әйдә бәрәңге. Апаңны тыңла. Апаңны тыңла, бәрәңгене куй башта. Шулпа тәмлерәк. Шулпада. Юк, бергә салыйк. Ә бергә, ә бергә салыйк. Туктале, ухада бәрәңгене иң беренче кайнаталар шәп итеп. Ә без итәбез барысы бәрәңгене итәбез. Итәбез. Тәмле әйберләрен юк, бәрәңге озак пешә. Ә ярар, тавык белән бергә салабыз алайса. Аннан тавыкны салабыз. Син мине тыңла. Ага. Әйдә. Ура! Булды, булды, булды. Булды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Эш башланды. Салыймы? Туктале, ярып кына салыйк инде без. Ярып салыйк, болай озак пешә. А, ярар, аны пычак. Ярабыз. Бәрәңгене дә барыбер. Зәйнәба, сез мине гаҗәпләндерәсез. Обязательно ярырга кирәк. Тизрәк тә пешә. Менә шулай. Шулай итәбез. Ә без бәрәңгене алабыз монысы. Мин э, тавык озаграк пешәдер дип уйлаган идем. Тавык шулпасы чыксын дип. Юк. Тавыкны бит анысын кыздырып та алабыз монда. Ә бергә атсак Юк, бу безнең диетический була бит инде. Әйе. Давай-ка. Тавык шулпасын да була. Кыздырмыйк инде без аны. Юк, тавык шулпасын да пешереп алабыз да монда кыздырабыз анысын дим мин. Яхшы, шулай иттеребез тәмлерәк. Асы үзебез өчен генә. Беләсең, монда әйбергә суганны гына кыздырып салсаң да бик тәмле була. Суган белән кишерне кыздырып салабыз икән, әйме? Но помидорын да. Помидорын да. Сабырлыгың җитеп. Әй, выпаривать итәргә әзрәк. Салабыз аны, бөтенесен монда кыздырып алабыз, лыбырдатабыз шунда. Булат, сол тогда бу бәрәңгене. Әйдә. Лыбырдатабыз дигән сүз бар. Әйе. Ну, бу кайнап чыксын, әзрәк пешсен бер 5 минут. Әйе. Әйме? Аннан әкрен генә турап э, нини салабыз. Тавыкны. Тавыкны шулай пешереләр алар. Ә, турап салсак, точно тиз пешер. Ә, безгә тавыкны бит ансын алырга кирәк булачак аннан. Без бит э, крем супта анда тавык итләре булырга тиеш түгел дип уйлыйм мин. Я, Зәйнәп апа, сез ничек тәкъдим итәсез алайса? Э, тавыкны Әйе. Пешереп? Пешерәбез. Әйе, Аны да ваклыйбыз. Аны да алабыз, аны да ваклап. Блендерда әзрәк шупа ни катыштыра, катыштыра, без аны ваклыйбыз. А, булды. Все, все, монда, монда сез, сез командир. Мин, мин, сез кушканны эшлим. Мин, минем үземнең вариант, сезнең үз вариант. Булды. Киттек. Дальше менә табасын да кыздыра куям. Сез э, әлегә әйдәгез болай эшлибез. Хәзер суган турый торасыз, әйме? Әйе, әйе. Турыйм, турыйм. Суган турый торасыз. Э, шунда ук. Әйе. Кишерне дә. Теркадан? А, юк, юк, юк. Бар анасы пешергән Юк, без тегедә куябыз. Барыбер аны бетәчәк, вакланып бетәчәк, ул, әйе, вакланып бетәчәк. Туктале. Ә бәлки аны сразу Дускай, салабыз, салабыз, салабыз. Кишер дә озак пешә. Кишерне дә салабыз. Кишерләр, бәрәңгеләр тавыкка караганда озаграк пешә инде алар. Менә шулай турып салабыз да, и все, без проблем. Чык чыксыннар. Эй, мин, мин үрелә. Бисмилла әйтеп салыйк әле, бик тәмле аш булсын әле. Все, монда безнең пока болай. Ярар, мин моны инде. Бераз җылытырак куйдым. Һәм дуслар, исегезгә төшерәм, безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба, үзебездә Рәсәйдә Кукмарада җитештерелә. Һәм уңайлылык өчен әлеге шәп заманча э, савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Э, кибетләре Кукмарада бар, Казанда 4 кибете. Э, адресларын истә калдырыгыз. Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга 11Б, э, Мусина урамы 23Б һәм э, Ленинградский 27 адресы буенча урнашкан ул кибетләр. Әле Царевода да ачтылар, 5 кибетләр. Әйе, менә шулай барасыз, багажнигыгызны тутырып кайтып китәсез. Шундый уңайлы. Яисә кулларыгызга күтәреп, уңайлы, җайлы. Мин моны беләсезме, нәрсәсен яратам? Берәр теге туган кем булса, Берәр кая кунакка барасы булса, баш та катырып тормыйм. Менә барам да кибеткә. Һәм шуның хәтле рәхмәт әйтәләр. Һәм шуның хәтле әйбәт, кирәкле, практичный. Йортта кулланышлы. Әйе, бүләк. Үзебезнең дә савыт-саба илә гел шулар гына. Рәхмәт. Э, алар Инстаграмда да бар, э, кереп язылып, э, төрле акцияләрен карап, катнашып, табалар да ота аласыз. Әнә май, әнә теге май. Бу, бумы? Әйе. Менә бөтен кеше гаҗәпләнә аңа. Искитмәле. Ноу-хау. Ноу-хау. Бары тик тәмле көрәштә генә. Молодцы. Бассагыз, сразу май чыга. Син басып кара, мин баса белмичә. Әйе, әйе, нәрсә. Так, менә монда кыздырып алабыз суганны. Все, бетте бу. Башына Бүгенге тапшыруга хәтле генә. Син аны астын күтәрмә. А, ул. Ha, бетте, бетте. Һавасы да чыгып. Һавасы да чыгып бетте. Китермен дә, карыйм әле, тотып булса да карыйм әле. Менә э, өйдәге җегетләрегезгә әйтерсез, җегетләр. Рас, хәзер бит майны куллану бит инде бик ни, э, куркалар майны кулланырга. Шуңа күрә әз генә сиптереп кенә алалар да, коры табада кыздырып. Мондый табаларга Ну, мондый кирәк таба- түгел инде. Ну да, Бар бер. әйе. Э, Шап. Аларның антипригарный покрытие. Ярар, була бу. Уже бәрәңге. Без моны алып торыйк әле, әлегә, әлегә кирәк түгел безгә. Салыйммы? А? Суган кызар. Әйе, кызартып. Кызган майга мин теге. Анда Үзем дә шулай агач торам. кашык та бар, яме? Ой, Я, э, без монда суган да кыздырып алыйк, тәмле булсын өчен. Помидорын да Суганны кыздырып алыйк, кыздырабыз монысын да инде. кыздырып алыйк. Так, Аның агач, өчен бусын калса алыйммы? матурлык өчен генә Кайсын дә алыйм? инде ул. Менә шунысы ярый. Янысы яхшыдыр, әй. Мин Таратып моны- җибәр әле менә Мин болай. шулай тарата торам, ә сез помидорларны кыздырып алабызмы? Яхшы утта теге шу кайнар. Әйе, Шыжлатып. яхшы ут кирәк. Яхшы ут кирәк. Шыжлатып. Я, Зәйнәб апа, җәйләр узып китте. Хәзер сез бик актив Инстаграм кулланучы. И, яра. Баштан чиктер теге саклык-саклык белән кереп киткән идегез, хәзер өйрәндегез. Өйрәндем, өйрәттеләр. Карап кына барабыз. Бөтен адымнарыгызны, кая барганнарыгызны, кая җырлаганнарыгызны. Артык әллә нәрсәкәй кыланып утырмыйм инде мин анда. Ну, кереп чыгам, онытмасыннар дип. Аралашу чарасы бит инде. Дөнья таләбе, шуңа күрә. Дөрес, дөрес, бик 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 яхшы, бик күркәм. Мин аны бары тик хуплыйм гына. Директка нәрсәләр язалар? Директкамы? Директка язалармы теге? Язалар. Мин әле куйгалаштырам. Ә мин сезне инде ну, шул вакыттан карап бармыйм, менә шундый җырым бар. Әйе. Безнең җиргә киләсезме концерт белән дип. Әйе, бүген генә тагын җавап бирдем. Казанда кайчан куясыз? Тегесе монысы. Әйтәм әле, сентябрьнең 22 елның сентябрендә гына булыр э, дип э, әйттем. И, без бер нәрсә дә эшләтә алмыйбыз, инде соңрак икән дип язганнар инде. Ансы да аннан соң инде э, төрле шәһәрләрдән, районнардан да сорыйлар концертлар. Ала торыйм әле сразу или Тукта, бу кыз. Бу кызсынмы? Юк, юк, суган кызсын. Тегесен кысыйк. Ага. Ну, 22-нченең сентябре? А? Инде Кысыбрак. Юбилей була мәллә? Әйе, юбилей инде минем киләсе елга. 45? Әйе. 45 тор бит инде, 45, 45. Китеп булмый никак. Шул 45-тә. Әйе, шул юбилеема әзерләнәм, әйе, сценарийлар әзерләп, программасы инде якынча инде әзер. Соңгысында бездә катнашкан иде. Әйе, Булат. Алла бирсә, Чакырасыздыр ич? Бергәләп, бергәләп, матур иттереп уздырып чыгарга инде. Әйе, чакырам. Бирсә, яралар. Күңелле иттереп. Нидә иде дворец спорты? Әйе, дворец спорты да. Бик күңелле узган ул. Ага. Хәзер белмим, ничек, кайда әле залын мин сайламадым. Төгәл генә. Инде алдан уйлап кую әйбәт, әйбәт, әйбәт. Әйе, менә шуңарга әзерләнәм, шуңа күрә төн йокыларым качты инде. Уже? Әйе. Бер ел алдан йокы качкач Әйе. Шулай. Ә сценарий э, Әлегә теге үзегез уйлыйсызмы, яисә бары профессиональный сценаристлар кирәкме анда или яисә алып баручылар? Кайбер моментлары кирәк. Мәсәлән, аны бит инде матур итеп оештырасы килә. Режиссура кирәктер күбрәк. Необычный итеп, эксклюзив тибындарак бит инде барыбер. Ул һаман саен концертлар теге эшләп йөреп булмас, атлаган саен дигәндәй. Әмма, ну, бар булган. Ну, куйганнарын инде шәп иттереп булган булган берәгәйле булсын дигән уйлар белән мин инде үземнең шушы юбилеема әзерләнә башладым. Аллага шөкер. Кәеф бирсен дә, исәнлек саулык бирсен дә. Шулай. Шулай. Концертларда очрашырга язсын. Язсын, әйе, очрашырга язсын. Рәхмәт бу соравыңа. Менә, менә әле концерт турында. Син уже, ой, бик күп. Ну, моның бит асылы томатный, әйе, томатный. Шуңа күрә, әйе, әйе, бик дөрес. Шуңа бар анда. Әйе. Без моны бераз кыздырып алсак та. Ә суганны аерым атмыйбызмы монда? Ә? Юк, суганнан да пешермибез. Бергә бу кыздырырга тиеш иде, конечно. Кыза, кыза. Ул әзрәк. Менә миңа аны менә шундый бераз киеп китүе дә ул тәмле тәм бирә, беләсезме? Именно. Шунысы тәмле инде аның, әйе. Менә ул самый зыянны үзенчә инде. Не бит инде. Не, мин уйламыйча суган да бик зыянлы түгелдер ул. Киеп китсә әз генә. Әз генә. Әйе. Может, белмим. Но ак килеш калдырырга диләр суганны, көйдерергә түгел. Например, ак булганда аннан соң юк, юк, юк. Безгә бу помидорын салыйк инде. Ха, помидор белән нормально. Безгә мин дә яратам әзрәк киеп киткәне. Шулай. Ишеттегезме? Кызып киткән. Без дә нормальный кешеләр, нормальный кеше кебек. Мин әле менә бу суган белән, әйме? Ит пешә бит әле теге сыер итеннән. Тана ите сыер ите бит ярар. Говядина. Әйе. Холодильникка алып куясың, бер утыра ашап бетереп булмый барыбер. Кала менә андый берәр кисәк. И мин шуны теге. Турыйсың Мондый әйе, турыйм да. Суган белән бер шапыртатып кыздырам да. Просто сибәм дә шундый тәмле була. Ит суган менә шулай. Ну, вообще була инде ул менә мондый. Әйе. Тиз генә пешереп аласың инде сен сочный иттереп кенә, әйме? Итнең дә бит йомшак шул тиз генә пешә. Юк, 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 пешкән ит була инде, пешкән ит. Пешкән итне, пешкән итне майда менә э, табада шулай кыздырып алам. Суган белән. Авыр инде алар организм. Юк, организм рәхмәт кенә әйтә. Син яшәле. Шул, юк, аны теге йомшак булып бетә, итләре дә теге. Пешкән ит нәрсә инде, аны вак итеп турыйсың да бетеп, дөресәргә юка иттереп. Эшләп карагыз әле. Ва, булды, булды, булды. Булды, давай салабыз помидорны тогда әкрен генә. Вот ишегеннән чыгып китмәсен. Кыелмасын. Мин мин ярдәм итәм. Әкрен генә. Менә, э, дуслар, Зәйнәп Фәрхетдинова, кемнәр әле генә безгә кушылган, гомерендә беренче тапкыр мондый аш пешерә. Томатный суп. Мин томатный суп пюре ярат, крем-суп яратам. Әйме? Но пешергән юк. Но минем аны пешергәнем юк. Кайчан да булса беренче тапкыр башларга кирәк бит. Ну да, кайткач алла бирсә. Әле ярый безнең тапшыру бар икән. Сөйләште, күп нәрсәгә өйрәтәсез. Э. На самом деле, инде монда бит Мин үзем дә өйрәнәм сезнең белән бергә. Кешеләр менә мондый яңа э, үзләре менә кызыклы шушылай э, ниләр җибәргәч, рецептлар җибәргәч, әйме? Монда кабатлавы, өйрәтүе. Әйе, мин Зәйнәп ни тавык өчен генә переживаю. Кысма, кысма, ач. Мин ачтым, ачтым, ачтым. Тавык өчен переживать итмә. Бер дә переживать итмә. Бәлкем тавыкны монда куйганчы, монда турап атырбыз инде. Ярый. Ну, моны, да, тоже атырбыз. Шулай итсәк ярыймы? Юк, юк, буны сразу шуна турарга ярый, шунда. Давай. Ул барыбер вакланып бетәчәк бит соңына. Мин тиз генә шулай ярдәм итеп алам. Юк, син аны помидорга катыштырма. Нигә? Без аны катыштырабыз тегендә генә. Юк, юк, кирәкми. А, шулаймыни? Әйе, без аны шунда гына. Все, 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 все. Аны бик каты эреп беткәнче пешермәсәң, тавык пешеп чыгар, алдыннанрак гына әйтсәң, ул теге. Беләсеңме нәрсәкәй? Әйе. Тәмен. Тәме, витаминнары дигәндәй, нәрсә аны без пешереп бетерә, потому что блендер белән ул бит Бар вакланып бетәчәк, вакланып бетәчәк, әле бәрәңгесе. Все, все булды менә. Хәзер без тавыкны тегендә Әйдә, нитимме, кисимме? Әйе, Әзрәк кисеп җибәрик без аны. Һәм тозларга да кирәк бу чак. Ашнымы? Ашны кирәкми, тозларга кирәкми ашны. Юкмы? Юк, анда салма. Аны без иң соңыннан гына тоз салабыз, чамалап кына. Чөнки әй, алай пешермибез. Во-первых, Ярар. Во-первых, во-вторых, Зәйнәб апа, репертуарыгыз помидорга салып. Соңгы вакытта, ну, соңгы вакытта дип әйтәм менә, шундый Ву-ву-ву-ву-ву, җырлар, җырлар, җырлар. Шуның хәтле. Мин бик шат. Шуның хәтле мощный. Син мине мактарга тырышасың. Һәрбер җырыгыз әйе, хәзер менә чыккан җырыгыз. Наура бара. Тимә син аңа. Берсен өстенә каплап, хәзер. Так. Кем белән иҗат итәсез? Шулай, бик каты. Ә? Кем белән шулай бик Каты иҗат итәсез. Иҗат. Кем Кара әле. җырларны язучы? Тегендә ниме? Менә бу бәрәңге уже. Ой, беләсеңме, бәрәңге уже пешкән. Давай аш, ашка хәзер ни салабыз? Моны. Ә, ниләрен алып тормыйбыз инде? Нәрсәләр? Бәрәңгеләр. Пеште әле әзрәк. Наверное, бер. Без тавыкны чыжлатырга булдык. Ә? Блендер белән. Шунда ук. Шулай бит? Ну, шулай булыр инде. Шулай булса. Тукта, шулпасын аның алабыз, алай чыжлатмыйбыз. Юк, Башта аның тавыкны алабызмы шулпасын- моны? Тулпа, аның тавыгын да алабыз. Или шулпасын аерым бер савытка салып куеп торабыз. Юк, Понимаешь? монда бөтен асылы шунда бит. Шулпасы ни булсын өчен. Тавык Менә монда шулпасы. күпме аның ние була. Беләсеңме, монда шулпа була. Помидор да шулпа була. Шуңа күрә менә моның артык шулпасын без алып куябыз. Ә, ар, әйе, артыгын әйе. Әйе, Мин уйлаган шулпа- әле бөтенләй алып атабызмы? Юк, юк, алып атмыйбыз. Всё, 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 Кайнасын, бу болгатып җибәр дә ни белән теге итләре күмелеп китсен дигән. Калак биримме? Кашык бирсәгез, әй, калакмы? Сездә калакмы, Ой, кашыкмы? Кашык инде. Аш кашыгы. Аш кашыгы агач була бит инде ул. Минем әти ашый, ашарга яратадыр аш кашыгы белән. Так. Аның үзенең шунда аерым тора шул. Аш кашыгын тәмне дип аш кашыгы белән Юк, аш тәмне кашыгы була. нигә аның белән ашарга җайлы, чөнки ул авызны пешерми. Шулайдыр инде. Әйе, агач кашык. Безнең дә бар инде, хәтта менә ни өчен? Менә аермалыгын гына беләм. Кайнар аш бу кайнар иренгә. Тимер кашык. Ә агач юк. Анда ашны кайнар ашын да рәхәтләнеп җиңел генә ашап була бит. Шулай. Эй, элек бит ни? Хәзерге кебек вакыт күп булмаган инде, тиз-тиз генә ашаганнар да инде. Тагын Эшкә чапканнар. Әйе, монда бит. Хәзер бөтенләй кашык белән ашамыйлар. Хәзер икенче. Таяклар белән генә ашыйлар. Ха, мода да. Әз генә. Өйрәнмәдем, өйрәнмәдем, я ашамыйм. Я, кемнәр белән иҗат итәсез дидем мин, сине сорау биргән. Серме ул, сер түгелме? Кем ул композитор? Кем шагыйре? Сер түгел, мин элекке Бер шагыйрь белән эшлибезме? Төрле шагыйрьләр, төрле шагыйрьләр. Элеккеге композиторлар белән дә барыбер менә эшлим. Неужели Наиль Шаймарданов? Наиль Шаймардановның да бар, уф, теге тал утырттым дигән җыр. Аның иҗатыннан. Һәм тагын инде менә минем өчен Гүзәлиянең җыры ачыш булды дигәндәй. Мин аның белән Гүзәлия Юк, юк, Көтәм дигән, көтәм дигән җыр. Көтәм дигән җыр. Һәм шулай ук менә без Булат белән җырлыйбыз мелодия дигән җырны үзебез сайлап алдык, инде ул җибәргән иде. Ансы да Гүзәлиянеке. Ансы да Гүзәлиянеке. Ничектер менә күңелгә ятты ул. И менә минем аның җырларын җырлаганым юк иде. Хәтта миндә аның элекке иҗатының башлангыч елындагыларның берничә җыры тора әле. Әле берсен аранжировка эшләткән идем. Эшләткән идем, әле ни, аңарга вакыт кирәкме, алынып җырламадым әле, тора әле ул минем. Ну, менә шулай. Яшь авторлар дип инде бөтенләй яшь Ә җырның башта ничек игътибар итәсез, җыр авторлар? Күчеп бетәсем килми. Музыкасы, мелодиясеме, текстымы? Миңа иң беренче мелодия килеп колак нигә ала күңелгә. Урын ала. Төрлечә төрлечә кемдер текстка башта. Яңадан мин мин текстка соң игътибар итәм. Әгәр дә тәңгәл киләләр икән, текст белән бара икән, на самом деле, шуннан соң яңадан мин инде ни итәм, калдырам. Әйтәләр менә кайвакыт авыл турындагы җырлар да күп, я булмаса сандугач турындагы җырлар, бер бер тематика җырлар да күп дип. Күп матур булгач аны башкарасы да килә. Әниләр турында, мәсәлән, әйтәм бит, менә шул тәңгәл килгәч көе белән аны алам инде. Үзгәрткән булгаладымы теге текст? Менә текст, ну, ярамый, ну, көе әйбәт инде. Әйе. Но текстын алыштырырга кирәк. Алай эшләгән булдымы? Кайвакыт бар. Кайвакыт булды. Мин инде алай маташмадым. Просто шундый, әйе, әйттем мин авторларга, чынлап та, һаман да шулай дим, я булмаса, ни дип, яшьләргә кирәк булыр, я бу кемнәр булса, бүтән кеше менә шушындый юнәлештә мохтаҗ, бәлкем шуны ишетәсе киләдер. Бар бит төрле вкус, төрле понятие бар, шуңа күрә. Бик деликатно гына. Ну, шулай дим инде. Юк, юк, ул бит иҗат, беләсеңме? Аны бит әрәм итәсе килми. Ул бит аның өчен Ул бит авторларыбыз үзебез әйткәнчә, ул бит йөрәктән теге ярылып чыккан бер үз бала кебек кадерле. Шуңа күрә иҗат ул шундый нәрсә. Без моны борычламыйбызмы? Монамы? Борычларын тегендә генә салырбыз без. Шунда ашка гына. Так, әйе. Без инде бу бу синең безнең эшләп бетте кебек. Самсунгың бигрәк тиз пешерә. Әйе. Пешсен, пешсен бу. Минеке о. Моны пешермиме кулны? Юк, юк, юк. Карам. Болай итеп җибәрергә була. Пешсен. Помидоры ныграк пешсә, выпариваться итсен аның ние, пары, аны шул вакытта аның әйберләре ачыла, тәмнәре. Ул Помидорны пешкән помидор бик яратам мин. Ул кыза-кыза, кыза-кыза пешә. Мин аның исен дә яратам нишләптер. Ну, бу, конечно, ашка инде. Ярый, әйтәм бит. А. Беләсеңме нәрсәкәй? Нәрсәкәй? Мин яратам пешеребрәк, э, әни әйтмешли. Менә э, шушы ниләрне, яшелчәләрне сындырып ашарга. Беләсеңме ничек? Авызда теге. Юк, алай түгел. Сындырып ничек була? Кыздырып алып. Ә, сындырып, Бераз гына сындырып теге. Сындырып алып. Менә шундый күңелдә калган минем әни белән шулай. Әзрәк кенә сындырып алсак, аның нитратлары бетә. Помидорның. Хәзер бит инде нәрсә әйтсәң дә, ничек кенә кадерләп теге үстерсәләр дә яшеллекне. Анда бар нитрат күп. Менә монда да нитрат бик күп инде ул. Э, без инде теге э, ул бит базарда нидән халык өчен күпләп үстерелгән әйбер. Ә бу үзеңнең бакчада инде кадерләп үстергән җирдә юк инде ул, әлбәттә. Синең бакчадагыларда юктыр, кишерендә дә, помидорында да. Но шулай да, әйдә әзрәк ачып куябыз, пары чыксын. И ни, тегесен кысасыңмы соң? Шуңа күрә мин бөтен әйберне яратам, менә шушылай итеп бераз гына кыздырып алырга. Әз генә. Суганын сындырып алырга. Әз генә салам суган, менә син яратканча. Итне син пешерәсең бит, менә пешереп алып, әй. Э, шулай ук иттә дә инде отваривать итеп пешерсәң, ул файдалырак. Аның бөтен теге нәрсәләре, Сез язып барыгыз, язып барыгыз. Әйберләре. Лайфхак. Кирәк кирәкмәгән әйберләре шулпага чыгып бетә. Ну, дөресен әйтергә кирәк, бит барыбер химия күп куллана торган замана. Шуңа күрә инде файдасы булсын өчен инде. Ну, шулай. Ышаныйк инде. Безнең организмга ул химия аз керәдер дип. Менә шулай әйткәндә азрак керә. Кешеләрнең э, яхшы кешеләр икәнлегенә. Әйе, әз генә менә шуны да йомшартып алсаң. Тикшереп карыйк әле. Әйе. Барсын да суга чыга. Ә инде кыздырганда бөтен нитратлар юкка чыга. Нитратлар юк монда вообще почти. Юктыр, юктыр, почти. Син до зубок знаешь. Или ничек дип әйтәләр әле? Сизәм. Тешең белән сизәсең. Дуслар, безнең инде помидор суган белән почти пешеп чыкты. Э, шулпалары бетте диярлек. Тавык кайнап чыкты хәзер ул бик тиз пешәчәк, чөнки без аны турап салдык. Безнең эш практически бетте. Менә шулпаны алырга да, моны салырга да. Э, шылтыр-пылтыр, суны салырга да. Хәзер инде. Безнең крем, э, помидорлы крем аш, аш крем нәрсә ул? Крем-суп. Крем-суп әзер. Менә. Җәмәгать әзер диярлек. Э, хәзер берникадәр реклама китәбез. Рекламадан соң без әле сезгә томатный крем-суп. А, томатный крем-суп, мин помидорлы дип әйтәм тагын. Исемен оттым. Ой, томат. Томат, томат инде ул. Юк, томат шул бит инде, томат урыс сүзе түгел. Томато. Әйе, татарча томат дисәк тә ярый. Әйе. Рубрика әзерләп куйдык сезгә. Бирем. Әзер булсагыз, киттек реклама карарга. ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Бездә кунакта Зәйнәп Фәрхетдинова һәм рубрика Рубрика Угадайка. Угадайка төрле музыкаль инструментларны без хәзер танып беләчәкбез тавышыннан. Белергә тиеш булачакбыз. Монда биремне сезгә генә дип әзерләгәннәр, мин әйтәм, мин дә таным, миңа да кызык. Инде катнашасы килә. Йөрдем бит әле. Әйдә алайса икегез дә белегез диделәр. Мин инде беренче әйтү мөмкинлеген һәрхәлдә сезгә бирәчәкмен. Аннан соң үзем дә тырышып карыйм. Чамаласам әле сезнең хәтле. Нинди инструментларда уйный белә икән Зәйнәб Фәрхетдинова рубрикага кергәнче? Уйный белә? Ишетә Нервыдан кала. Фортепиано уйный беләсезме? Тора мин шунда, ноталар белән. Онытып бетердем хәзер. Әйдә пианино бармы? Юк, ноталар белән түгел, на слух надо теге. Юк, мин слухка әзрәк кенә. Мин юк. Сез теге нота буенча гына. Нота белән мин, да. Подбирать итеп. Баян? Институтта. Юк. Юк, булмый. Дух тынлы диләр, духовой. Каян инде мин бит э, музыкальныйны бетермәдем. Скрипка. Мин бит авыл баласы, каян скрипкага. Юк, я не бит, э, вокальный. Бер ай йөрттеләр дә скрипкага. Ул укытучы әллә кая китте әле, эчеп шунда ташлады мәктәпне. Скрипка булып чыкмаган сез. Юк, шунда бер ай. Әздән генә калган. Ну, главное башланган иде ул. Бер фортепиано бар иде. Әти ничек алып кайтты? Өйдә. Әйе, бәләкәй, э, ни, фортепиано түгел, рояль. Шундый зурлыкта. Әйе, между прочим, зур иде ул. Өстәлгә куеп уйный торган рояль. Аның бу бәләкәй иде инде клавиша. Менә хәзерге беренче мини синтезаторларның ни э, Андый да бар иде. Менә минем әти аны ничек алып кайтты. Шул килеш тәки юкка да чыгарды. Белмим, башы авыртып әллә чүлгә акча җитмәде шунда. Шулай иттереп мәрхүм итте. Менә, в общем, музыкага э, шулай иттереп тоткарлык менә шулай җырла дип. Ә нәрсәдә уйнарга теләр идегез менә? Уйнарга өйрәнер иде. Бармы? Әйе, бар. Әйе. Эх, менә. Фортепианода. Думбрада, исә фортепианода. Юк, думбра мин бармыйм, бармый. Анда һәрвакыт э, ни кирәк. Тырнак та кирәк бит. Без бит кыланып йөргән булабыз теге. Струнный инструмент. Әй, струнныйның үзенең Ну, э, гитара мин, между прочим, звездочкалар белән уйнаштыргалаган идем. Повесил свой сюртюк на спинку стула музыкант. Дигән, ну да. А, все. Аның белән дә утырырга кирәк. Кызыксынып караган әйберләр күп булды инде. Ярар, киттек. Беренче инструмент. Саксофон. Матур, әйме? Миңа бик ошый саксофон тавышы. Мин заманында шуның хәтле өйрәнәсе килгән, ул мин һаман калды кайдыр. Менә. Яши ул миндә шул саксофонда уйнарга өйрәнү. Ләкин пенсиягә чыккач, Ну, мин әйтә алмыйм, болар тыгалар саксофон. Саксофон, Ай, тенор ниләре була. Бу, наверное, тенор. Ә тегесе калынрак тавышлымы? Аларның төрле ни? Юк, альт булса инде. Әй, әй, Ну, әй инде, әй. Саксофон булды бу. Саксофон. Ни ярдәм дә кирәк моңа. Бик охшаган нигә? Ксилофон тибында. Ниндидер бер. Теге ксилофонга бәреп уйнаган кебекме? Юк, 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 юк. Бу ниндидер э, ниле? Клавесин кебек бу. Теге Моцарт уйнаган заманнарда клавесин кебек. Юк, юк. Но бу Монда струналар бар. Кыллы инструмент? Кыллы инструмент. Кыллы инструмент. Ну, бу кыллы инструмент? Ну, ну гитара тоже гитара түгел. Ә син әйттең дөрестә дә. Мандолина ни дип теге борынгырак инструмент арфа. Мин теге клавесин дигәч якын җиргә менә дә. Чөнки аларда былай тың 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 клавесин бит. Һәрвакыт ишетеп тормагач, ул теге онытылып китә, буталып китә. Ну, менә. Арфа. Киттек. Ә, анысын беләм. Анысын без беләбез, без. Без консерваториядә. Ну, мин мин чыгыш ясаган булды ул инструмент белән кайчан җырлаган булды. Аңлатыра. Хорда. Ә бу ни? Кара башына чыкты. О, хәрефенә башы. Орган. Орган. Мощный. Аның звугы икенче инде. Котлаулы. Анда безнең Рубин, Рубин э, э, Абдулович кына уйный иде бит безнең э, нидә Казанда. Консерваториядә. Йо, бер хатын кыз да уйнады. Ну, бардыр, мин белгәне, минем яңадан ишеткән булма. Мин аның уйнаганын күргәне юк, кстати. Ә бер хатын кыз уйнаган. О, без янына басып җырлаган идек. Шундый итеп бер. Нитеп тора, аның бит тавышлары трубалар буенча. Кытсыз, диләрме әле? Әллә кайлар әйе. Ни аркылы үтә. Бөтен күзәнәкләргә үзе. Әйе. Әйе, китек дальше. Бу этот нәрсәле колокольчик та түгел, ничек дип атала соң? Өчпочмак. Ну, аны аны сүзе э, треугольник дип атала инде. Треугольник инде. Шулардыр бит инде болар, әйе. Ой, кубыз түгел микән соң бу? Или имитация гына микән кубызга? Юк, юк, э, кубыздыр, чөнки кубыз булмаса, э, белмәдем, ваң ваң ваң. Юк, түгел. Ну, мин бүтән монысын әйтә алмыйм. Кубыз дип Кубыз? әйтәм. Юк. Так, нәрсә бу? Мин мин үземдә тагын бер тапкыр бирегез әле, тыңлап карыйк әле. Ой, бу инструмент уйный алмыйм. Ну, кыллы. Наверное. Кыллымы? Ну, Или кубыз духовой. тибында барыбер. Э, Ой, белмим. Я белмибез. Кубыз белән Заемся. бутыймы? Миңа әле генә әйттеләр, бу инструмент варган. Ну, тибы шундый ук. Мин әйттем. Кубыз нәселеннән? Әй, нәселеннән. Авыздан уйный торган. Ага, вайн, вайн, вайн киттек ала. Гавайская гитарамы? Укулеле. Ну, гитара. Нинди гитара бу? Ниндидер гитара. Дөрес, дөрес, гавайский гитара шул укулеле бит инде. Укулеле. Укулеленың икенче исеме гавайская гитара. Ага, все. Дүрт кыллы гына була ул. Ага. Ну, звугы буенча таныйм. Дөрес, дөрес әле Да. гитара дип әйтмәдегез. Анда кемдер ялгышырга мөмкин иде. Әле бит аларга теге ни дә ошаган, э, бар тагын ни инструмент, миңа бик ошый тавышы. Банджо. Банджо. Аларның звугы икенче. Башка башка. Чуть-чуть икенче дә. О, бу э, бу Кавказ кав- грузинский инструмент. Нәрсә дип атала соң әле? А, бу гобой. Юк. Фагот. Ай, фагот, фагот. Түгел. Ну тогда бу грузин. Менә мондый теге Туктале. нәрсә бар әле. Юк, юк, юк. Бу грузинский ни инструмент. Менә мондый монда теге мөгездән монда китә торган хотя. Юк, ул түгел. Риф уйныйдыр сездә, ул түгелме? Юк, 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 ул түгел. Баянчы Риф абый. Бу духовой. Духовой икән аңлашыла. Ну, мин әйтә алмыйм, әниен исеме Флейта да түгел, бар флейта. Юк, флейта түгел. Бик матур тавыш. Ну, курай инде, курай тибындагы бу инструмент, ну, бу то ли грузинский. Ни уйный монда? Искә төште. Кем уйный? Илназ Гарипов. Әле ул шундый инструментларны. Дудук. Дудук, дудук. Дудук. Кавказ. Ул ниләрдә мин күргәнем бар. Дудук, точно, 100%. Э, Балалайка түгелме? Юк, бу Китай, э, японскиймы, китайский инструмент. Гусли түгелме? Арфа булгач гусли да Юк, мин монда юк, бу японский ниндидер инструмент. Татарский, Ну, мандолина. Юк, юк, мин моны ишеткәнем юк. Бу современныйлаштырган домра, но Әйттеләр. Если домрада Домра дип нитеп әйттеләр. уйный икән, э, берәнди тремоло русча его узнали бы, а так Э, Без без татарларда Может, бу японский домрадыр? Может, японский? Яра. Ну да. Ну, бу ай э, моның мәсәлән контрбас, бас, виолончель. Скрипканыкы югарырак була тавышым. Скрипканың иң зурысы. Мин шул виолончельдә уйнаучыларны жәллидер инде. Эй, күтәреп йөриләр ул инструментны бигрәк зур бит. Үзебезне жәллидерик, чөнки баянда баян күтәреп йөрергә туры килде. Тагын бармы? Бетте. Булды? Бетте. Ну что, нормально. Гармуннар, баяннар куйган булсалар, барабаннар без инде моны шартлатып җавап биргән булыр. Юк булса да әйбәт кенә булды бит. Әйе. Әле Иң мөһиме дудук искә төште. Ой, ой шул. Матур инструмент. Думралар әле. Ур. Ярар, бетте. Су. Җәмәгать. Безнең эш тәмам. Секторда Зәйнәп апа болай эшләргә кирәк. Әзрәк суытырга. Юк, ни, ни суытмыйбыз. Без моны хәзер алабыз да, менә монда салабыз да. Тукта әле. Блендер белән дыбыр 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 итәбез дә. Тукта әле, тукта, берәр тирәнрәк савыт юкмы? Юк та әле, бу беренчедән кайнар, аккуратно. Ул син чүпрәк. Йо, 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 йо. Ни эшләгән бар үзеңдә? Итен карыйбыз, әгәр дә ите вакланса. Итеннән башла син аны башта. Ай, Ите о, ваклана. Ваклана бит. Шулпа булганда ваклана. Бу чәчрәмәсен өчен специально шунда. Ого. Җәмәгать, менә мондый эш башкарабыз да хәзер. Ә тоз кайчан салабыз? Ну, Сез тоз салабыз хәзер бит, болай хәзер бит. салырга була. Хәзер салабыз, хәзер Зинә, салабыз. әйдәгез, сездән тоз саласыз, ә мин сезгә менә бу берне эшләргә ярдәм Бу итәчәкмен. сөтне дә салырбыз анда. Салып, салып, э, башта ваклатып бетерәбез. Әйе. Онытмаска кирәк, Тоз, монда борыч. куярга кирәк. Булат салыйм. Әйе. Угу. Все, салып, салып. Салып. Әле помидоры бар бит әле. Помидорын да куй. Сал. Ай, әйбәт булды бу. О, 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 ха. А, Помидорны кайтарга кирәк, дип уйлыйм мин. Хәзер кашык белән. Мин моны ни? Тарелка. Тәлинкә кирәк. Менә Тәлинкә барып кирәк. Хәзер бит куеп торабыз менә монда. Хәзер моны монда салабыз. Э, Бәлкем, әне юк, әнә теге ни белән бирерсез микән? Әнә зур кашык, әнә дә уң якта, уң якта, уң якта, әнә, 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 тимер, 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 тимер кашык юк. Әйе, шу. Менә монысы, менә монысы, менә монысы, әйе, шунысы. Менә булса, булса чәчрә дип куркам мин. Ә Юк икән, әйбәт. Ай. Шәп булачак бу. Бу Так. искиткеч булачак бу. Булат. Савыты бәләкәй түгел микән? А? Савыты бәләкәй түгел микән? Яра, блендерына бастырып. Нәрсә диләр? Күзеннән булды. Шулай итеп, дегустация ясар вакыт килеп җитте. Беренчедән, дегустация ясаганчы күрсәтим әле. Чынлыкта ничек булырга тиешле булган икән ул? Зәйнәб апа, менә болай. Бу безнең аш түгелме соң? Безнеке бит инде бу. Да. Шул безнекен алып монда фотога куйганнар менә. Булат, беләсеңме, әгәр дә синең бакчаңда үскән помидорлар белән теге кояшта тәмләнеп үскән помидорлар белән эшләгән булсак, безнең төсе шундый буладыр. Әйе, кып-кызыл буладыр. Да. Мин дә шулай дип уйлыйм. Да. Э, Һәм әле миңа тагын хәбәр иттеләр, монда бер генә ни. Һә. Ә, монда салмыйча кисеп-кисеп Ә менә куярга. алай миңа әйтмәсәләр, мин аны күрмәс идем дә. Аңлашылды. Бу сыеграк булса да Дегустация ясыйбызмы? ярар. Куй әле, тугры борыч салыйк әле. Миңа да. Ой, миңа да, миңа да, миңа да. Ә, менә болай, әйе. Зәйнәп апа кулыннан борычлап, шулай. Күп кирәк. Мин мин борычны күп яратам. Ой, матур. Да? Ага. Острый Вот. любишь. Ә үзегез Горячий? Үзегез гәрә? Горячий бу шундый. Горячий. Горячий татарский мужчина. Әйе. Булат Бәйрәмов. Ой. Все? Дөрес, дөрес, дөрес. Булды. Дегустация ясыйбызмы? Давай. Киттек. Я, мин беренче. Давай-ка. Пешмә. Шулаймы? Тәмле булган бу, ага. Суырып. Менә бу үләннәр белән әле. Үләннәр белән бөтенләй. Телеңе йотарлык. Туктап булмый моны. Ой, тәмле. Чынлап та тәмле җәмәгать. Моның бер ниндидер бер кызыклы бер тәм бар арада. Пряность какой-то, без салмаган пряность. Юк, юк, борыч Или бу теге. чеснок. Э, ни? Чеснок Татлы та борыч. шул. Теге татлы борыч бирә. Бераз Или гына. чеснок. Ай, менә сарымсак та, наверное, бирә торгандыр Һәм булыр. менә бу яшел үлән. Ой, җәмәгать шундый шәп булган бу. Искитмә, кайтам да мин дә шушыны пешерәм әле. Минем Зәйнәп, а- олы улым диетада. Көлеп тормагыз. Менә кастрюль белән биреп җибәрәбез. Кастрюль белән кирәкми. Яралы яса бер ни. Банка юк инде. Менә банка салып бирдең. Ошаса шундый аш пешерәм дигән. Менә теге банкасына. Моңаргамы? Теге кашыклар торган. Юк. Яисә менә бу табага салып җибәрәбез. Ни өчен дигәндә, бу таба барыбер бүген сезнеке. Сез бүген җиңүче! Ой! Рәхмәт. Мин чын күңелдән котлыйм. Беренчедән. Бу аш бәбигә дә, балага да, әбигә дә, бөтен кешегә. Абсолют. Ипи тота башласаң, ир-атларга да ярый. Әйе, шуңа. Котлыйм җиңүегез белән, икенчедән котлыйм яңа рецепт өйрәнүегез белән. Ие. Шулай. Искә төште. Плюс, плюс, э, менә әйе шул. Без мондый эшлибез инде. Э, кабаклар белән күбрәк. Менә помидорлар белән мин дә хәтерләмим эшләгәнне. Мин томат белән помидор белән бик яратам алып ашарга да менә. Ну өйдә чынлап эшләгәнем юк. Менә рәхәтлән. Ну, бәрәңгеләрен дә салыгыз, кишерләрен дә салыгыз, суганнарны да. Менә кыздырып салгач, аерым бер тәм. Һәм помидорны кыздыру да бик яхшы булды, дөрес булды. Да. Безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводыннан әлеге Кукмара табасы Тренд Style линияле таба. Зәйнәб апа, сезнеке. Рәхмәт, Булат. Синнән мондый тавалар, синең кулыңнан мондый тавалар алу традициягә дә керде. Рәхмәт. Менә рәхәтләнеп кулланыгыз. Саклап ятмагыз өйдә, эй, матур бит әле. Менә эшләсен, ул сезгә хезмәт итсен. Гаиләгез зур, җегетләрегезне туендырасы бар. Эй, үзегез дә сыйланыгыз, җегетләрегезне дә сыйлагыз. Зәйнәб апа, вәт. Икенче нәрсә, спонсорыбызга рәхмәт. Җәмәгать Кукмара кибетләре әйткәнемчә бар. Кукмарада бар. Казанда 4 кибетләр әле, Царевода менә 5 кибетләр ачылды. Кибетләренә барыгыз. Инстаграмда алар шулай ук бар. Керәсез, карыйсыз кибетләренә. Теге онлайн интернет аша да хәтта заказ бирергә була. Заказ бирәсез, өегезгә үк китереп бирәләр. Менә өйдән чыгасы да юк инде. Карыйсыз, нәрсә кирәк анда. Казаннар да бар, кәстрүлләр дә, табалар да, актив ял эчендә әйтәм бит, ассортиментлары бик зур. Рәхмәт аларга. Син апа, сезгә рәхмәт. Уңышлар телибез. Иҗатыгызда яңа җырлар һәрвакыт көтәбез. Мин инде теге юбилей концертын көтә башладым. Бер ел булса да әле аңарчы. Исәнлек булсын. Очрашуга насыйп булсын. Очрашуга насыйп Рәхмәт. булсын. Әйе, теләкләрегез булса тамашачыларга әйтә аласыз. Минем эшем бар. Дөньялар тыныч булсын. Ә, әлбәттә, менә бу безнең инде әзрәк кенә какшаткан авыру дигән әйберләр алар инде узсын. Һәм әлбәттә иң зур теләк шул бит инде. Саулык булганда әлбәттә кәеф була, аппетит тә яхшы була, Булат. Башларның да төрлесен ашсы гына килеп тора. Шуңа күрә. Шуңа хәзер без саубуллашабыз да һәм ашны ашап бетерәбез. Дуслар, тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле көрәшне һәр атна саен ТНТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Саубуллашабыз! Сау булыгыз!